أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм кардәшләр, дәресебезне дәвам итәбез. Бүген 25 нче хәдисне узарбыз, иншалла. Бу хәдиснең исеме Зикр кылуның олы файдалары. Зикр кылуның олы файдалары һәм зикер кылу шулай ук бу хәдистә зикер кылу кайбер без уйлаган изге гамәлләрдән дә хәерлерәк булып саналганлыгы хакында була. Аңлашыламы? Бу хәдистә зикер кылуның Аллаһ Тәгаләне зикер итү, тәсбих әйтү, тәһлил әйтү, тәкбир әйтү, тәхмид әйтү, кайбер без көн саен эшли торган изге гамәлләрдән дә хәерлерәк икәнлекне аңлата торган хадис була иншаллаһ. Ган Әби Зәр. Бу хадис Әбу Зәрдән килә. Радыяллаһу анһу. Аллаһ анардан разый булсын. Бу хадисне Әбу Зәр риваять кыла. Әннә унасән Мин асхаби Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм калу лин-нәбийи саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Пәйгамбәребезнең сахабәләре арасыннан булган кайбер кешеләр Аллаһ илчесе янына килгәннәр. Аллаһ илчесенең сахабәләрен арасыннан булган кайбер кешеләр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына килгәннәр һәм әйткәннәр. Бу кешеләр инде җәмәгать фәкыйрьләр булган. Фәкыйрь, ягъни ярлылар булганнар. Ничек дип мөрәҗәгать иткәннәр? Я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, Зәһәбә әһлү дусури бил уҗур. Күп байлыкка ия булган кешеләр, ягъни бик бай кешеләр, әҗер белән киттеләр дип әйткәннәр. Әҗер, савап. Ягъни күп байлыкка ия булган кешеләр, бай кешеләр садакалар белән киткәннәр, садака бирергә киткәннәр. Садака биргәннәр дә һәм инде күп әҗерле булганнар. Аллаһ Тәгалә юлында садака бирүчеләрне күргәннәр. Шушы ярлы мөселманнар. Аңлашыламы? Ярлы мөселманнар күргәннәр бай мөселманнарның садака алып киткәннәрен, садака бирергә. Һәм әйткәннәр җәмәгать, Юсаллуна кәмә нусалли. Бу ярлы мөселманнар әйтә. Алар ди шушы бай мөселманнар, безнең кардәшләребез. Безнең шикелле намаз укыйлар дигән дип әйткәннәр. Безнең шикелле намаз укыйлар. Ягъни нинди намазлар укыганнар? Биш вакыт намаз укучылар. Ва ясумуна кәмә насум. Һәм без ураза тоткан сыман Ураза тоталар алар да, дип әйткәннәр. Ягъни шушы бай мөселманнар. Ягъни безнең шикелле намаз укыйлар, безнең шикелле ураза тоталар. Ва ятасаддакуна бифудули амвалихим. Һәм үзләреннән арткан байлыктан садакалар бирәләр дигәннәр. Менә шушы ярлы мөселманнарның эчләрен яндырган әйбер, бик көендергән әйбер, кайгыга салган нәрсә, Үзләренең садака бирә алмауларына эчләре пошкан бик каты. Садака бирә алмауларына эчләре пошкан. Эх, садака бирсәк иде без дип. Ягъни болар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына ни өчен килгәннәр? Менә алар безнең шикелле намаз укыйлар, безнең шикелле ураза тоталар. Ләкин алар садака бирәләр. Ә безнең садака бирергә байлыгыбыз юк, дип әйтеп килгәннәр. Бу җәмәгать аларның көнләшүләрен күрсәтми. Көнләшмиләр алар. Ягъни кара көнләшү белән көнләшмиләр, кызыгалар изге гамәл кылырга. Ләкин изге гамәл кылырга аларның мөмкинчелекләре юк. Шушы садаканы бирергә мөмкинчелекләре юк, байлыклары булмагач. Ни, нәрсә эшләргә безгә дип килгәннәр инде. Бу нәрсәне аңлата? Бу сәхабәләрнең изгелек юлында Аллаһның ризалыгы өчен һәр вакытта изгелек эшләп ярышу өчен тырышканнары хакында сүз бара монда. Ягъни алар гел тырышканнар, Аллаһның ризалыгын өмет итеп, Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәдер эшләргә. Менә әгәр дә без җәмәгать карасак хәзер, менә нинди э, яхшы өй салып куйган, миңа да шушылай кирәк. Әнә нинди яхшы кием кигән, миңа да шундый шундый кирәк. Әнә нинди машина алган, миңа да шушындый машина кирәк. Әнә аларның тормышлары нинди, дип әйтеп, алар дөнья өчен бөтенләй уйламаганнар. Менә алар намаз да укыйлар, ураза да тоталар, безнең шикелле. Ләкин без садака бирә алмыйбыз алар шикелле. Алар менә садака бирәләр дип кызыкканнар. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ике әйбердә ди көнләшү дөрес ди. Ике әйбердә көнләшү. Беренчесе, әгәр бер кешегә Аллаһ Тәгалә гыйлем биргән булса һәм шул гыйлеме белән гамәл кылса, шул гыйлеменә карап кызыгырга ярый, көнләшергә ярый. Мин дә шушылай гыйлемле булып, мин дә аның шикелле гамәл кылса идем, диеп. Икенчесе, юмарт кешегә көнләшү. Юмарт. Эх, миндә дә шушындый байлык булса иде, шушы байлык белән мин дә Аллаһ юлында тырышыр идем, юмарт булыр идем, садакалар бирер идем, дип көнләшсәң аларга карап, ул вакытта Бу көнләшү саваплы көнләшү санала. Димәк, синең ниятең шушындый була, алар шикелле изге гамәлләр кылырга. Һәм пәйгамбәребез җәмәгать саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы ярлы мөселманнарны юатып нәрсә дип әйтә? Әвәләйсә кад җәгаләллаһу ләкум ма тасаддакун. Ә Аллаһ Тәгалә сезгә садака бирә торган нәрсәләрне кылмадымы? Сезгә дә бит Аллаһ Тәгалә садака бирергә мөмкинчелекләр тудырды дигән. Ярлы мөселманнарга ничек садака бирергә була? Һәм шуннан соң пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Инна бикулли тәсбихатин садака" дигән. Дөреслектә ди, һәрбер тәсбихыгыз садака ди. Һәрбер тәсбих садака. Нәрсә ул тәсбих? Әйтегез, җәмәгать. Суб. Юк. Тәсбих ул субханаллаһ. Тәсбих субханаллаһ. Менә без тәсбих тартабызмы, әллә тәсбих әйтәбезме, җәмәгать? Кайбер кешеләр әйтә, тәсбих тартабыз диләр. Алар инде төймәне әйтәләр инде тартабыз дип. Тәсбихне тартырга түгел, җәмәгать, тәсбихне әйтергә кирәк. Тәсбихне әйтергә, чын мәгънәсендә тәсбих булсын өчен Субханаллаһ дип әйткән вакытта, без аны узган хадисләрдә уздык инде, бит, үттек, мәгънәсен белдек. Син шушы Субханаллаһ дигән вакытыңда Аллаһ Тәгаләне бөтен гаептән, бөтен кимчелектән пак дип танып әйтергә тиеш. Зарланмаган хәлеңдә. Менә бу була тәсбих. Тәсбих ул тәнзих. Тәнзих дигән сүз. Тәнзих. Тәнзиһ нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләне аралыйсың бөтен кимчелектән, бөтен гаептән. Һәм син шушы вакытта субханаллаһ дип әйтә. Менә ни өчен без тулган айга карайбыз да субханаллаһ дибез, әйме? Берәр күркәмлеккә, матурлыкка карыйбыз да Субханаллаһ диябез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләнең яраткан шушы табигатендә, шушы мәхлукларында кимчелек юк. Аллаһ Тәгалә әйтә: Фәрҗигил басара һәл тара мин футур. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: карагыз ди күк йөзенә ди, Тәбарак сүрәсендә. Сез ди анда берәр кимчелек күрәсезме ди. Берәр нинди, мәсәлән, менә монда әгәр дә без түшәмгә карасак, анда кимчелекләр бар. Э, стенага карасаң, анда кимчелекләр була, әйме? Кимчелекләр барлыкка килеп тора, ләкин Аллаһ Тәгаләнең төзегән э, мәхлукларында, создание, творениеларында бернинди дә кимчелек юк. Без әйтәбез, субханаллаһ дип әйтәбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең динендә кимчелек юк. Бармы кимчелек? Диндә кимчелек юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең калдырган сөннәтендә кимчелек юк. Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләрендә кимчелек юк. Бездә кимчелек бар. Бездә кимчелек бар. Гел кимчелек бездә. Гел недостаток. Гел недоработка, нәрсәдер эшләп бетермибез, гаепләребез күп. Менә Аллаһ Тәгаләнең, әгәр дә без шушы камил булган динен тоткан вакытта, субханаллаһ дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең һич гаебе юк, аның дине камил, аның әйткән сүзләре, аның хөкемнәре бөтенесе дә җитеш, камил дип әйтеп, шушы динне тотсаң, әйме, синең тормышың да камилләшүгә таба бара аннары. Аңлыйбызмы, юкмы? Әгәр дә камил булган Аллаһ Тәгаләнең хәзер син сүзен кимчелексез булган сүзе белән гамәл кыласың икән, синең тормышың да камилләшә дигән сүз. Идеальный була. Әгәр дә Аллаһ кушканча яшәсәң. Һәм менә син, җәмәгать, субханаллаһ дигән вакытта шушыны күз алдында тотарга тиеш. Субханаллаһ, Аллаһы Тәгалә бөтен кимчелектән пакь, гаебе юк, дип әйтү. Коръәндә гаеп юк, диндә гаеп юк, пәйгамбәребездә гаеп юк. Аллаһы Тәгаләнең күрсәткән юлында берсен берсендә дә гаеп юк. Менә субханаллаһ була. Һәм без шуның өчен әйтәм, тәсбих пәйгамбәребез әйтте, Иннә бикулли тәсбихатин садакатун. Һәрбер тәсбихыгыз садака ди. Садака биргән сыман. Ә садака биргән бирү ул Аллаһ Тәгаләнең биргән байлыгын әле син бирәсең, ләкин менә син хәтта телең белән садака бирәсең. Телең белән садака бирәсең. Моны бөтен кеше эшли ала, шулай бит? Бай да эшли, ярлы да эшли. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу менә шушы тәсбихларны безгә садака урынына куллану мөмкинчелеген биргән. Әлбәттә, бу садака бирмә дигән сүз түгел. Акчаң белән садака бирәсең, ләкин без телебез белән садака бирәбез. Ва куллу тәкбиратин садака. Һәрбер тәкбир садака. Тәкбир нәрсә дигән сүз? Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр ул садака. Тәкбирләрнең төрлесе була. Мәсәлән, сөннәт тәкбир бар. Сөннәт, Аллаһу әкбәр дип әйтү. Ә бар вәҗиб тәкбир бар, вәҗиб, обязательно эшләргә тиеш. Обязательно тәкбир нинди тәкбир? Намазда әйтелә торган тәкбирләр. Аллаһу әкбәр дип керешәбез намазга. Ягъни тәкбиратул интикаль, ягъни күчә торган тәкбирләр, намаздагы күчеш тәкбирләре, алар барысы да вәҗиб тиеш. Ә менә намаздан соң әйтә торган тәкбирләр, анысы сөннәт була инде. Ягъни болар садака. Тәкбир ул садака ди. Ва куллә тәхмидәтин садака. Тәхмид. Тәхмид нәрсә? Әлхәмдулилләһ. Әлхәмдулилләһ, Аллаһка мактау. Аллаһка мактау дип әйтәсең. Әлхәмдулилләһ, илләзи. гел әйтәбез, Әлхәмдүлилләһилләзи атаамана. Мактау булсын Аллаһ Тәгаләгә безне ашаткан өчен, вә сакана һәм эчерткән өчен. Һәм шулай әйтәбез, Әлхәмдүлилләһилләзи кәсәни һәдә, бу киемне кигерткән өчен Аллаһ Тәгаләгә мактау булсын диябез. Һәм Аллаһ Тәгалә үзен үзе мактый, Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин дип. Ягъни бу зикерләр менә болар, зикер. Аллаһ Тәгаләне зикер итү иң зур урында тора. Менә без моны онытмаска тиешбез. Ва кулле тәһлиләтин садака ди. Һәрбер тәһлил садака ди. Һәрбер тәһлил, нәрсә ул тәһлил? Ла илаһа иллаллаһ. Дөньядагы иң зур сүз ул Ла илаһа иллаллаһ. Мәгънәсен җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең гомере буе 23 ел буе аңлатты шушы ла илаһа иллаллаһның мәгънәсен. Бусы да шул мәгънәсен белеп әйткән вакытта, ла илаһа иллаллаһның мәгънәсен белеп әйткән вакытта һәм Аллаһ Тәгалә белән берәүне дә тиң күрмәгәнең очракта бу дөрес була. Бу иң зур сүз була синең өчен. Менә җәмәгать гел ширк турында сөйләргә кирәк кешеләргә. Бүгенгесе көндә ширк турында бик эс кешеләр генә сөйли. Чөнки лә илаһ иллаллаһны әйттең дә, ул кеше уже инде котылды, ул кеше ширк кылмый кебек тоела. Лә илаһ иллаллаһ дип. Ни өчен? Чөнки хәзергесе вакытта җәмәгать аны татарлар яки гарәп булмаган кешеләр мәгънәсен белмичә генә әйтәләр. Һәм шушы сүзне әйттең дә, җәннәткә керәсең дип уйлыйлар. Ләкин карагыз әле, ни өчен аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында яшәгән, Мәккәдә яшәгән, Аллаһка ышанган, Кагъбәтулла тирәсендә әйләнгән, корбаннар чала торган, чалма чапаннан йөри торган, сакаллары да озын булган Мәккә мөшрикләренең. Әгәр дә менә хәзер аларны алып кайтып бастырып куйсаң менә монда. Әйме, мә, Мәккәдәге Әбу Җәһилнеме, Әбу Ләһәбнеме анда, э, андагы Мәккәнең мөшрикләрен. Озын сакал, чалмасы да бар, чапаны да бар. Э, Аллаһ дип сөйли. Валлаһи дип ант итә. Сафа белән Мәрвә араларында да йөриләр. Кәгъбәтулланы тәваф кыла. Әгәр карап торсаң, болар мөселман дип уйлар идең, шулай бит. Ләкин алар ла илаһ иллаллаһны әйтмәгәннәр. Авыр булганмы инде ул аларга әйтергә? Карагыз, җәмәгать. Ла илаһ иллаллаһны әйткән вакытта иренебез иренгә тими. Игътибар иткәнегез бармы? Иренебез иренгә тими. Шуңа җиңел әйтергә. Гарәпләр аны ни өчен әйтмәгәннәр? Аны алар белгәннәр нәрсә икәнлеген. Аңлаганга күрә әйтмәгәннәр алар аны. Әгәр дә менә хәзергесе вакытта әле лә илаһ иллаллаһны әйтмәгән һәм мөселман булмаган татарлар, менә мөселман булмаган дип әйтик, мөселман түгел. Әгәр дә аларга мәгънәсен аңлатып, лә илаһ иллаллаһ дип әйтергә кушсаң, алар әйтмиләр аны, әйтмәсләр иде аны. Татар булганга күрә генә әйтәләр. Мәгънәсен белеп түгел. Менә бер э, әйтик, керәшен татары белән очраштым. Мин аны татар дип белдем. Чип, чиста, үзегез беләсез керәшеннәр ничек матур сөйләшкәннәрен, әй бит. Татар безгә караганда матуррак сөйләшәләр. Мин аны мөселман дип торам. Аллаһ, э, Ходай дип сөйләйләр инде алар. Бөтенесен таныйлар, беләләр. Ла илаһ иллаллаһ дип ник әйтмисең син? Дип әйтәм. Ла илаһ иллаллаһ дип әйт. Әйтми татар кешесе. Ла илаһ иллаллаһ дип әйтсәң, әйтәм, син бит мөселман буласың. Аллаһыдан башка илаһ юк дип әйт. Мөхәммәд пәйгамбәрне Аллаһның илчесе дип таны, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Юк ди. Юк ди, танымый. Җәмәгать, нәрсә ла илаһ иллаллаһ. Менә хәзер Аллаһтан башка мин бүтән берәүгә дә итагать итмим, берәүгә дә Аллаһтан башка гыйбадәт кылмыйм дигәнне аңлата бу. Аллаһ Тәгалә минем өчен иң беренче урында тора дигән сүз. Татарлар, татарлар җәмәгать, квартирага кергән вакытта песине кертеп җибәрәләр. Шушындый татарлар бар, песине кертеп җибәрәләр. Э, изгоняет э, злых духов дип. Изгоняет злых духов ди. Бу мәчегә гыйбадәт кылу, мәчегә, песигә, мәхлук, творение Аллаһ Тәгаләнең мәхлугына гыйбадәт кылу. Үзләре никахта да, башка шундый мәҗлесләрдә дә лә илаһ иллаллаһ дип әйтәләр бит инде. Ләкин җәмәгать эш моны әйтүдә түгел, эш моның мәгънәсен белеп әйтүдә. Һәм калебең белән раслауда шушыны. Тасдыйкун бил кальб. Калебең белән Аллаһыдан башка илаһ юк икәнлеген раслау һәм шуның өчен яшәү. Минем тормышымның мәгънәсе Аллаһ дип әйтергә. Минем тормышымның мәгънәсе Аллаһ. Аллаһтан гына сорыйм, Аллаһыдан гына куркам, Аллаһтан гына өметләнәм, Аллаһны гына яратам. Бу беренче урында тора. Һәм башкаларны аның ризалыгы өчен яратам. Дигән сүз була. Ла илаһ иллаллаһ шул. Муса алейхиссалам бит Аллаһ Тәгаләдән сораган, "Эй Раббым, миңа үземә аерым бер дога кылырга өйрәт әле" дигән. Аны дигән мин генә белә торган булыйм дигән, башкалар белмәсен. Кабул Өйрәт, өйрәтергә кушкан. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ла илаһа иллаллаһ" дип әйт, эй Муса ди. Муса алейхиссалам аны белә бит инде. Һәм әйтә, "Эй Раббым" ди, аны бөтен кеше әйтә бит ди. Аны миңа бүтән кирәк. Юк ди Муса ди, эй Муса ди. Әгәр үлчәү куелса ди, үлчәү, ике яклы үлчәү, Бер ягына, ди, җир белән күкләрне, ди, җир белән күкләр арасында булган бөтен мәхлукны, карагыз, җәмәгать, җир, күкләр белән күк арасы 500 еллык юл, 500 еллык. Җирне дә куясың шунда, күкләрне дә куясың, һәм бөтен мәхлуклар, бөтен нәрсә шунда керә. Икенче якка ла илаһа иллаллаһны куйсаң, ди, ул вакытта Шушы авыр булыр иде ди. Бөтенесен дә баса. Җир белән күкләрнең бөтенесен дә баса. Менә нинди сүз? Ла илаһа иллаллаһ. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи вәсәләм, әгәр берәүнең соңгы сүзе ла илаһа иллаллаһ булса, үлер алдыннан җәннәткә керер ди. Ә кем аны әйтә ала? Шушы сүзгә тугры булып яшәгән кешеләр генә әйтә ала. Димәк, бу зур садака, һәрбер тәһлил садака. Кайбер кешеләр әйтә, әнә тәһлил әйтергә кушмый дип. Тәһлил әйтергә кушмый. Ничек, менә тәһлил садака дигән, ничек тәһлил әйтергә кушмыйсың? Ләкин монда җәмәгать кушмый дип әйтү нәрсәдән кала инде? Э, монда шундый гадәтләр бар, 70 мең тапкыр әйтергә дигән. Монысы инде уйлап чыгарылган әйбер. Шундый саннарны билгеләү, бусы инде җәмәгать нәрсә була? Артыклык кертү, пәйгамбәребездән узып эш итү. Күпме теләсәң шул хәл әйт син аны. Ләкин 70 мең тапкыр әйтергә димә, моны пәйгамбәребез әйтмәгән. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Монда сан турында сүз бара. Санны Аллаһ Тәгалә үзе билгели. Мәсәлән, намаздан соң 33 тапкыр әйтәбез. Билгеләгән бит моны. Моны пәйгамбәребез билгеләмәгән, моны Аллаһ Тәгалә билгеләгән. Намазның рәкәгатьләрен Аллаһ Тәгалә билгеләгән. 4 дигән, 3 дигән, 2 дигән, шулай бит. Рамазан аенда да билгеләгән. Әйяме мәгъдудәт дигән, я 29 көн, я 30 көн дигән билгеләгән Аллаһ Тәгалә үзе. Шуңа күрә монда үзебездән бер нәрсә дә өстәргә ярамый. Димәк, булды болар садака. Ва әмрун бил мәгъруфи садака. Изгелеккә өндәвең, Аллаһ юлына өндәвең садака ди. Әгәр Аллаһ Тәгалә юлына өндәдең, мәсәлән, монда килгән вакытта Берәрсен намазга өндәдең яки дәрескә чакырдың, бу изгелеккә өндәү. Изгелеккә өндә. Лукман Хаким улын янына утыртып, иң беренче биргән киңәше, Эй улым, Аллаһ Тәгаләгә ширк кылма, Аллаһыны берәү белән дә тиң күрмә. Әгәр берәүнең әгәр берәүнең ризалыгын Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән чагыштырсаң, Аллаһның ризалыгын аста калдырып, кемнеңдер ризалыгын өстенрәк күрсәң, бу инде җәмәгать нәрсә була? Бу гамәлдәге була, ширк була. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең сүзеннән өстенрәк күрмә әтиеңне дә, әниеңне дә. Ширк кылма, бер нәрсә белән дә ширк кылма ди Аллаһ Тәгалә белән. Һәм аның киңәшенең берсе Вә'мур бил мәгъруф дигән изгелеккә өндә. Аллаһ юлына өндә. Бу һәрбер мөселманның бурычы. Әгәр дә сез кемне дә булса изгелеккә, Аллаһ юлына чакырдыгыз икән, кемгәдер өйрәттегез икән, кемнедер яхшылыкка, изгелеккә өндәдегез икән, бу садака була. Карагыз әле, җәмәгать, бөтенесе монда тел бит бу. Тел белән телсез буламы? Тәкбир, тел, тәһлил, тәсбих, тәкбир, э, тел, Аллаһ юлына өндәү, тел белән, тагын шул тел. Телеңне Аллаһ юлында күпме хезмәт иттереп була? Телебез бер туктау. Ә менә бу зикер тагын, зикер, гел зикер, гел Аллаһны зикер итәсең. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә бәндәм ди мине үзе эченнән искә алса, мин дә аны үземнең эчемнән эчтән генә искә алырмын дигән Аллаһ Тәгалә. Мәсәлән, без эчебез, эчебездән генә Әлхәмдүлилләһ дидек. Әйбит, Субханаллаһ дидек. Аллаһу Әкбәр дидек, Ла илаһа иллаллаһ дидек. Аллаһ Тәгалә безне искә ала. Әгәр дә ди бер бәндә кешеләр арасында мине искә алса ди. Мәсәлән, ашап утырасың, э, табын артында. Син кычкырып әйттең Бисмиллаһир Рахманир Рахим дип. Бу Аллаһны искә алу бул. Башкаларга да искә төшердең шул вакытта. Һәм әгәр дә син Аллаһ Тәгалә шулай кушкан яки Аллаһ Тәгалә моны тыйган дип кешеләр арасында сөйлисең икән, мин ди бу бәндәне ди үземнең янымдагы фәрештәләргә искә алырмын ди бу бәндәне ди. Ул мине ди кемнәр янында искә ала, мин алардан хәерлерәк булган затлар янында искә алырмын ди. Фәрештәләр. Фәрештәләр янында искә алам ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә зикер бик зур гыйбадәт. Хәзер син бит кемгәдер Аллаһ Тәгалә турында сөйлисең икән, анарга изгелеккә өндисең, намазга өндисең, дәрескә чакырасың, тәсбих өйрәтәсең, тәһлил өйрәтәсең, тәкбирне өйрәтәсең, изгелеккә ураза тотарга өндисең, кызыктырасың. Бу синең Аллаһны искә алу булып бара. Чөнки син анарга Аллаһ Тәгаләне искә төшердең. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә сине искә ала. Бу бәндә мине искә алды ди. Кемнәр янында? Фәрештәләр янында. Вә нәһюн ан мункарин садака. Начарлыктан тыюың садака ди. Кемне дә булса начарлыктан тыйдың. Килгән вакытта кибеткә таба бара икән, харам әйбер алырга. Син аны, аны туктаттың да, аны тыясың, начарлыктан тыясың. Каядыр начар эш эшләргә бара икән, туктатасың, белсәң инде, белсәң, иң беренче белергә кирәк баштан. Баштан сорарга кирәк. Белмичә бәйләнергә ярамый кешегә. Әгәр дә харам эштән тыйдың икән бер кешене, бу синең садака булып бара. Ва фи буд'i ахадикум садака. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм сезнең ди үзегезнең ди хатыныгыз белән ди мөнәсәбәткә керүегез садака ди. Бу җәмәгать менә шушында хәзер тыңлыйлар да шушы ярлы мөселманнар. Тыңлыйлар да, я калу я Расулаллаһ дип әйтәләр. Эй Аллаһның илчесе. Бусы гаҗәп тоела. Менә бусы ахыргысы. Мөнәсәбәткә керүең, җенси мөнәсәбәткә керүең, садака дигәнне ишеткәч, я Расулаллаһ, әяти ахадуна шәһвәтәһу. Берәү ди, үзенең ди, Нәфесен, ди, шәһвәт дип, шәһвәт дип әйтәбез, страсть, әй бит. Үзенең, ди, нәфесен, шәһвәтен канәгатьләндергәч, үзенең шәһвәтен канәгатьләндерсә, вә якуну ләһу фиһа әҗр, ул монарга ди, тагын моның өчен ди, әҗер дә буламы ди. Моның өчен әҗер садака буламы дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Калә Әраәйтум ләү вадагаһа фи харамин әкәнә алейһи визр? Әгәр дә ди, сез ди, үзегезне шушы хәләл булган хатыныгыз белән ди, мөнәсәбәттән баш тартып, ди, әгәр дә харамга, ди, куллансагыз, ди, ягъни зина кылсагыз, ди, сезгә гөнаһ буламы соң, ди, дип сораган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Гөнаһ буламы, ди? Харам эш эшләгәч. Зина кылсагыз харам буламы? Әлбәттә, диләр. Әлбәттә, гөнаһ була моның өчен. فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر ди. Һәм шулай ук ди, әгәр дә бу кеше Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән юл белән ди, хәтта үзен канәгатьләндерсә дә ди, ул кешегә ди әҗер савап була ди. Бу да садака дигән. Һәм шуннан соң җәмәгать шушы Сәхабәләр тәкбир әйтәләр әйме? Тәһлил әйтәләр. Э, тәсбих әйтәләр, шушы тәсбихларны, зикерләрне әйтәләр һәм бер вакытны ишетәләр. Теге байлар да шушылай эшли башлаганнар. Теге садака да бирәләр болар хәзер. Садака да бирәләр, Зикер дә кылалар. Тагын киләләр зарланып. Безнең бай булган кардәшләребез зарланып дип инде тагын алар да шулай әйтәләр бит. Тагын безне уздылар дип. Күрәсезме, җәмәгать? Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә аларга? Зәликә фадлуллаһ юътиһи мә яшә ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ди. Ул ди кемгә тели шуңарга бирә ди. Ягъни без узышырга тиешлебез гел Аллаһ Тәгалә юлында. Менә бая әйткәнчә, дөнья эшләре буенча без гел узышырга тырышабыз, әйме? Мин анардан кимме диеп. Да хәтта кирәкмәсә дә, мин анардан артта калырга тиеш түгел бит инде дип. Менә җәмәгать без дин эшендә шушылай ярышырга тиешлебез. Дин эшендә. Менә ничек итеп килгәннәр дә сораганнар. Алар менә бөтен кайгылары шул булган. Әле аларның җәмәгать бит байлыклары булмаган. Байлыклары булмаган. Э, факир булганнар, садака бирә алмаганнар. Шуның өчен эшләре пошкан. Менә әгәр дә җәмәгать кешенең изге гамәлен күреп, синең Аны эшләргә көчең җитмәгәнне әгәр син сизсәң, син шушыны күреп кайгырсаң, бу иманның галәмәте була, җәмәгать. Бу иманның галәмәте. Менә алар ничек ахирәт өчен тырышканнар. Менә без күп мәртәбәләр ишеткәнебез бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, садака китерегез дип сорагач, Алар узышканнар, әй бит. Садаканы кем күбрәк бирә? Ә менә иң беренче Әбу Бәкер гел уза торган булган бит инде. Ә нәрсә ул Әбу Бәкер? Бәкер ул бөтенесеннән иртә эшли торган. Кем бүген иртә белән иртәнге намаздан соң сорый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Кем бүген намаз э, җәмәгать белән намаз укыды? Мин. Кем авыруның хәлде, э, хәлен белде? Мин. Кем бүген садака бирде? Мин. Кем җеназа озатты? Мин. Гел Әбу Бәкер беренче була. Һәм Әбу Бәкер гел күбрәк алып килә торган булган садаканы. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм Гомәр радияллаһу анһу әйткән, мин бу юлы ди, Пәйгамбәребез янына иң беренче килеп һәм Әбу Бәкерне узарлык иттереп садака алып килергә тиеш, дип әйтә. Һәм чыннан да иң беренче килә, Гомәр килә иң беренче һәм көтеп тора Әбу Бәкернең килгәнен. Гомәр алып килә ярты малын, акча. Мәсәлән, 100 мең акчабыз бар ди. Ул алып килә шуның яртысын, 50 меңне мәсәлән. Һәм көтеп тора Әбу Бәкерне. Әбу Бәкер радияллаһу анһу бөтен малын алып килгән өенә. Һәм шуннан соң Әбу Бәкерне күреп, Гомәр ибн Хаттаб әйтә, мин бер вакытта да сине уза алмаячакмын икән ди. Менә шуның өчен җәмәгать бер хадистә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә килә, э, Әбу Бәкернең иманы шундый көчле, шундый зур. Әгәр дә Әбу Бәкернең иманын бер якка куйсаң, калганнарыныкын бер якка, Әбу Бәкернең иманы көчлерәк булыр иде дигән. Җәмәгать, менә бу нәрсә сәбәпле килә? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алар өмет иткәннәр. Алар Бөтен байлыкларын да, җаннарын да, тәннәрен дә Аллаһ ризалыгы өчен биргәннәр. Ә менә шуның өчен дин шунхәтле каты үскән. Дин шундый дәрәҗәгә җиткән, шундый алга киткән дин. Ә хәзергесе вакытта, җәмәгать, кешеләр, һәрбер кеше үзен генә кайгыртып, үзен генә кайгыртып, дин өчен түгел, дөнья өчен дип яши. Һәм берсен берсе мөселманнар берсен берсе күрә алмый. Берсен берсе яратмыйлар, җәмәгать. Һәм менә бу, карагыз, болар килгәннәр мөселманнар бер-берләрен яратмыйча түгел, алар менә шушылай эшли, шушы изге гамәлне. Без дә шулай эшләргә тиеш бит. Без дә менә шулай эшләр идек дип кызыкканнар. Һәм алар бердәм булганнар. Ярлылары да, Байлары да бердәм булганнар. Аллаһ ризалыгы өчен кем нәрсә эшли ала, шушыны эшләргә тырышканнар. Һәм җәмәгать, бу, без бу хәдистән аңны аңлыйбыз иң беренче нәрсәне. Аллаһ Тәгаләне зикер итү иң зур гамәлләрдән. Коръәндә иң күп кылыгыз, Иң күп эшләгез дигән әйбер ул зикер. Аллаһ Тәгалә әйтә: Я әйюһәлләзина аману узкуруллаһа зикран кәсира. Эй мөмин мөселманнар ди. Аллаһ Тәгаләне күп искә алыгыз ди. Әз искә алыгыз дими, күп искә алыгыз ди. Менә бу тәкбирләрне, тәһлилләрне, тәсбихларны, тәхмидләрне күп искә алып йөрергә тиешлебез. Менә барган вакытта күпме тәх, э, килгән вакытта, монда килгән вакытта күпме тәсбих әйтә алабыз. Кайткан вакытта күпме тәсбих әйтә алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек дип әйтте? Мизанга авыр мизанга куйсаң, телгә җиңел ди. Ә Аллаһ Тәгалә өчен сөекле. Ике сүз бар ди. Аллаһ Тәгалә ярата. Без бит Аллаһ Тәгалә ярата торганнарны әйтергә тиеш. Аллаһ Тәгалә ярата. Телгә бик җиңел. Ә мизанга куйсаң авыр. Субханаллаһи ва бихамди. Субханаллаһи ва бихамди. Субханаллаһил азим. Ике сүз. Аллаһны зикер итү. Тагын шул Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелектән пак дип белү. Бөтен кимчелектән аралау. Субханаллаһил азим. Олы булган Аллаһ Тәгаләне, олуг булган Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелектән паклыйм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә бер вакытны: "Әлә унаббиукум би хайри агмаликум" ди. Сезгә хәбәр итимме ди, иң хәерле гамәлләрегез хакында. Унаббиукум дигән сүз бик мөһим булган әйберне аңлата. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Хәбәр итимме ди, сезгә ди, иң хәерле гамәл турында. Сахабалар әйтәләр, әйе, әлбәттә, безгә хәбәр ит. Әле ул дәвам итә. Сезнең ди, Раббыгыз Аллаһ каршысында ди, иң чиста булган, иң яхшы булган әйбер хакында хәбәр итимме? Аннары әйтә, сезнең арфаикум э, арфау ли дәрәҗәтикум сезнең дәрәҗәләрегезне күтәрә торган әйбер хакында хәбәр итимме ди. Ва хайрул лакум мин инфаки захаби вал варик. Көмеш, алтын белән көмешне садака итеп бирүгә караганда да хәерлерәк булган әйберне хәбәр итимме? Алтын белән көмеш. Әле бетмәде. Ничек ди тагын? Ва ан талкау адувакум. Сугыш кырында ди, дошманнарыгыз белән очрашуга караганда. Кылыч белән очрашканнар бит элек. Һәм ди, сез аларга ди кылыч белән сугасыз ди. Алар сезгә кылыч белән сугалар ди. Нинди мәшәкать бит инде, әйме? Кыт чыккыч сугыш. Бу нәрсә өчен? Аллаһ юлында бу. Шунардан да хәерлерәк булган әйберне сезгә әйтимме дигәч, Сахабәләр, бәлә, я Расулуллаһ, эй Аллаһның илчесе, әлбәттә, дигәч, кыска гына иттереп әйтә нәрсә ди? Зикруллаһ ди. Аллаһны зикр итү ди. Хәтта сугыш кырында дошман белән очрашуга караганда, шулар шулар белән сугышуга караганда һәм алтын белән көмешне Аллаһ юлында бирүгә караганда да хәерлерәк булган нәрсә зикер ди, Аллаһны зикер итү, искә төшерү, Аллаһны искә төшерү. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзен искә төшергәнне ярата. Ничек инде, мәсәлән, әгәр дә бер кеше килеп, фәлән кеше сине мактап сөйләде дисеннәр әле, әйме? Безнең ничек күңелебез булаймы? Ә Аллаһ Тәгалә бит мактауга лаеклы иң бөек зат. Без аны гел искә алырга тиешлебез. Чөнки Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән кала бер нәрсә дә хәерле түгел дөньяда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, нәрсә ди? Әд-дөнья мәлгуна. Дөнья мәлгун ди. Дөнья мәлгун. Нәрсә дигән сүз мәлгун? Каргалган, каргыш төшкән. Нәрсә, ләкин исключение ясый. Ва ма фиһа дияр ул. Дөнья мәлгун һәм анда булган бөтен әйберләр мәлгун. Каргалган. Илля зикруллахи газза ва җәл. Илля мәгәр Аллаһны зикер итү ди. Яки ди галим кеше ди, белүче кеше ди. Яки галимнән гыйлем өйрәнүче кеше. Шушылар гына ләгънәт кылынмаган. Һәм димәк, әгәр дә дөньяда Аллаһны зикер итү бетсә, Гыйлемнәр, галим кешеләр бетсә һәм гыйлем алучылар калмаса, дөнья бетте дигән сүз. Дөнья бетте дигән сүз. Шуңа күрә сез әйтегез. Кайбер кешеләр әйтә, намаз укып кына дөнья бармый, бит сыпырып кына дөнья бармый дип әйтәләр. Менә нәкъ менә шушылай бара икән дә дөнья, җәмәгать. Аллаһны зикр итү белән бара. дөнья. Аллаһ Тәгалә дөньяны качан бетерә? Пәйгамбәребез әйтте аның турында саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Качан ахыр заман җитә? Дөньяда Аллаһ дип әйтүче кеше калмаганда ди. Һәм әйтә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм юк, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә Ән-Ниса сүрәсенең 142 нче аятендә. Монафиклар ди, Аллаһ Тәгаләне аз зикр итәләр ди. Карагыз, җәмәгать, монафиклар Аллаһ Тәгаләне аз зикр итәләр. Монафиклар бит инде алар кемнәр? Ике йөзле, алар тышкы яктан мөселман булып йөри, эчке яктан алар ышанмый. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, алар барыбер ди, намаз укыйлар ди. Алар барыбер зикр итәләр, ләкин әз зикр итәләр. Монафикларның сыйфаты була кайбер кешедә. Ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Иннәл мунафикина юхадигун Аллаһ ва хуа хадигухум. Дөреслектә ди, монафиклар ди, Аллаһ Тәгаләне алдарга телиләр ди. Ничек иттереп? Намаз укыган булып, зикер әйткән булып. Мәчеткә дә киләләр кайвакытта. Андый кешеләр бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва хуа хадигухум". Аллаһ Тәгалә аларны үзләрен алдар ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә алдакчы дигән сүз түгел. Аларның үзе үзләрен хур итәчәк алдаганнары өчен. Вә иза каму иля салати, әгәр дә алар намазга бассалар ди, каму кусәлә, ялкау басалар ди намазга. Намазга баскан вакытта ялкауланып басалар. Басасылары килми, намаз укыйсылары килми. Бик иренеп кенә укыйлар, укысалар да тиз генә укый да ыргыта тиз генә. Ике якка сәлам бирә дә и Бетте. Котылыр өчен укый. Һәм ахырдан әйтә: "Ва ла язкуруна Аллаһа илля калиля". Аллаһны зикер итмиләр ди, иллә мәгәр әз генә зикер итәләр. Алар да әз генә зикер итә. Димәк, мөселманнарга Аллаһ Тәгалә күп зикер итәргә кушкан Аллаһ Тәгалә. Үзен, үзен күп зикер итәргә куша. Һәм ни өчен Аллаһ Тәгалә монафикларны үзләрен алдармын ди? Хәзер кыямәт көне җиткәч, мөселманнар Сират күпере аша узалар. Җәһәннәм, монда Сират күпере. Мөселманнар чыгалар. Йөзләре нурлы, куллары нурлы, алларында нур бара. Һәм мөселманнар артыннан монафиклар чыга. Аллаһ Тәгалә монафикларга да нур бирә. Нур бирә, нормально нур, чыгып баралар. Һәм шул вакытта капылт кына, кинәт кенә нурлары сүнә. Ут беткән кебек. Кап-караңгыда калалар. Шул вакытта монафиклар каршыларындагы мөселманнарны күрәләр дә, аларның нурлары бар һәм мөрәҗәгать итәләр. Унзуруна нактабис мин нурикум. Көтегез әле безне, без дә сезнең нурыгыздан файдаланыйк дип сорагач, мөселманнар әйтә, борылып кайтыгыз дөньяга һәм нурны аннан эзләгез. Нурны э, кәсеп итә торган урын, э, җыя торган урын. Ул дөнья. Ул Аллаһны зикр итү, ул Аллаһка гыйбадәт кылу. Кайтыгыз, ләкин дөньяга кире кайту юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларның үзләрен хур итәм ди. Дөньяда без дә мөселманнар дип әйтеп, э, без дә мөселманнар дип әйтеп, хәйләләп, алдап йөргәннәре өчен Аллаһ Тәгалә аларның үзләренә дә нур бирә дә баштан, үзләрен алдый, әһә без дә котылабыз дип уйлыйлар. Һәм чыгып барган вакытта нурлары сүнә дә, нур сүнгәч бит инде бетте, бара алмыйсың алга таба. Һәм үзләрен көлкегә калдыра икән шушылай. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең аларны хур итүе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дөньяда иң каты яратмаган кешеләр алар монафиклар. Шушы монафикларның без монда ике сыйфатын белдек бу аятьтә. Беренчесе намазны ялкау укыйлар. Икенчесе зикер итәләр Аллаһ Тәгаләне, ләкин бик аз. Бик әз зикер итәләр. Ә кеше алдында гына шушылай зикер итәләр. Сүз әйтмәсеннәр диеп. Әлхәмдүлилләһ, шөкер дип әйтеп куялар кайвакытта шушылай. Әлхәмдүлилләһ диеп. Ләкин, җәмәгать, без аларның күңелләрен белмибез, Аллаһ Тәгалә белә. Һәм җәмәгать, монафикларның бар сыйфаты һәм шулай ук чын монафиклар бар. Чын монафикларны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Мәсәлән, без беләбез, монафиклар эчке яктан алар ышанмыйлар. Тышкы яктан күрсәтәләр үзләренең мөселманлыкларын. Һәм сыйфатларын да белдек. Ләкин җәмәгать, әгәр дә бер кешедә намаз укуга ялкаулык булса, үзен ул үзен монафик дип санарга тиешме, юкмы? Юк. Ул үзен монафик дип санарга тиешле түгел. Миндә монафиклыкның сыйфаты бар диеп куркырга тиеш. Намазга ялкау. Без бит инде хәзер бу дәресләрне кеше тикшерер өчен син ничек укыйсың намазны яки син күпме зикер итәсең Аллаһ Тәгаләне дип йөрер өчен түгел, әйме? Һәрберебез үзебезне тикшерергә тиеш, тиешлебез. Әгәр дә син сизәсең икән үзеңдә, син күбрәк нәрсә сөйлисең, нәрсә эшлисең, телеңдә синең Аллаһның зикреме, Коръән уку бармы, зикр тәсбихыңны әйтәсеңме, мәчеттән мәчеткә кергәндә, чыкканда догаларны укыйсыңмы, ашар алдыннан бисмиллаһны әйтәсеңме, ашаганнан соң доганы кыласыңмы, кием кигәндә укыйсыңмы, Ятыр алдыннан укыйсыңмы, яткач укыйсыңмы, ягъни зикер кыласыңмы Аллаһ Тәгаләне, ишектән кергәндә, чыкканда, киемеңне салганда, э, кигәндә зикер кыласыңмы? Менә боларны кара, тикшереп. Һәм син әгәр дә кимчелек күрәсең икән үзеңдә, син әйтергә тиеш, мин монафик дип түгел, миндә монафикларның сыйфаты бар дип, качествосы бар дип әйтергә кирәк. Һәм инде үзебезне аннарсын нишләргә? Төзәтергә тырышырга. Менә шуның өчен Аллаһ Тәгаләне зикр итү ул иң зур гыйбадәтләрдән. Бу гыйбадәтебезнең безнең рухы, эчке дөньябыз безнең җәмәгать сугарыла, ямь бирелә зикр белән Аллаһ Тәгаләне зикр итү сәбәпле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күп мәртәбәләр Коръәндә Аллаһ Тәгаләне күп зикр итегез ди. Чөнки бу безнең Аллаһ Тәгаләне яратуыбызның билгесе була. Менә әгәр дә кешеләр белән очрашсаң, э, нәрсә турында сөйләшәләр? Кем нәрсәне яратаймы? Кемнеңдер сыеры бозаулаган, кемнеңдер малай өйләнгән, кемнеңдер кияүгә чыккан, кемдер өй салган, кемдер мебель алган, кемдер яхшы телефон алган, кемдер машина алган, кемнеңдер нәрсә уңыш яхшы булган. Гел дөнья, гел дөнья, гел дөнья, әйбәт, гел дөнья. Ә менә мин тикшереп караганым бар, җәмәгать. Кайбер кардәшләр белән, кайбер кешеләр белән очрашасың, әйме? Менә дөнья турында сөйләшеп булмый бөтенләй. Менә юлда барасың, Дин турында сөйләшеп барасың. Гел дин. Менә Коръәндә шулай дип әйткән, менә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә, менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай дип әйтә. Гел менә шушындый сөйләшеп сөйләшәсең әйме, дөнья турында әзрәк сөйләшеп китмичә булмый бит инде. Дөньядан әйме, менә мәсәлән аларга бер нинди нигъмәт биргән Аллаһ Тәгалә бит. Менә әйтә Аллаһ Тәгалә бирде ди. Менә Аллаһ Тәгалә бирде ди. Тырышып таптым дими. Менә бит Аллаһ Тәгалә тагын кереп китә. Менә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән бит. Менә Коръәндә бит менә Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрне мин бирәм дип әйткән. Нигъмәтләрне сынау өчен бирәм дип әйткән. Һәм тагын менә шушылай кереп китә Коръәнгә. Менә бу нәрсә җәмәгать? Бу зикр. Тагын Аллаһ Тәгаләне зикр итте. Аллаһ Тәгалә бит ишетеп тора. Һәм бу вакытта нәрсә? Аллаһ Тәгалә шушы кешене үзенең янындагы фәрештәләр янында мактап искә ала. Менә бит искә алды. Коръән уку бит зикер. Намаз уку зикерме? Намаз уку зикер. Хаҗ кылу да зикер. Ураза тоту да зикер. Рамазан аенда Аллаһ Тәгалә ураза тотарга кушкан бит. Менә ураза ае җитә, бер айдан ураза җитә дип көтеп торуың бу зикер, Аллаһны зикер итүең. Син уразага әзерме? Уразага әзерләнәсеңме? Быел ураза тотарга син җыенасыңмы? Менә ураза тотмый торган кешеләр. Зикер бит бу. Син Аллаһ Тәгаләне үзеңә зикер итәсең һәм анарга искә төшерәсең. Бу да зикер була. Гел тел белә җәмәгать. Гел тел белә. Һәм инде калебебезне кушып, калебебез белән э, шушы Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен танып, э, бергә э, телләребезне зикер белән селкеткән вакытта, зикер әйткән вакытыбызда калебебез әлбәттә безнең кырыйда калырга тиешле түгел, буш калырга тиешле түгел, бергә әйтелергә тиешле шушы зикерләр, тәсбихлар. Аллаһ субханаху ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы алган гыйлемнәребез белән гамәл кылып, зикрда, зикрдә, тәсбихта булырга, Аллаһ Тәгаләне мактап, шөкер итеп, үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп итсә иде. Бу хадисне имам Муслим риваять кылды Әбу Зәрдән радыяллаһу анһу. Бүгенге җәмәгать шушылай, шушы белән тәмамлыйбыз. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга хәерле, файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.